Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Сіз Татарстан радиосы тапшыларын тыңлайсыз. Театр микрофон алдында деген циклдан шираттағы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген біз сезнең игътибарга Минзәлә Татар дәүләт драма театрының драматург Әхәт Гаффар әсәре буенча куелган Язлар моңы спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Беренче өлеш. Әсәрне сәхнәгә Мулланур Мустафин куйган. Музыканы композитор Фасил Әхмәт язган. Кышкы иртә. Фәрдәнә карчык өе. Фәрдәнә әби ерактан ишетелгән кыңгырау авазын тыңлап, хыялы белән яшьлегенә кайта. Тормыш юлдашлары Сагыйдулла һәм Ярми белән очраша. Бар дөньяны яңгыратып шыңлый. Без кыңгыраусыз гына өйләнешкән идек. Мәгәр гомер булу узды. Артыгы белән моңлы. Дөнья уртасында торган кыңгыраулар булып, заманында безнең йөрәкләр шыңлады. Сулкый. Туй киемнәреннән Лексия белән Хөрмәт кайтты. Кайсылар түгелме? Кайсылар? Төкле аякларыгыз белән ыланнар. Яңа ел бүләк алып кайттым сиңа, Фәрдәнә әби. Ул биреп чыгарды түгелме соң мине сиңа? Әҗәткә түгел, бөтенләйгә. Бөтенләйгә. Бүләк әҗәткә бирелмиш. Кем кемгә бүләк тормышыгыз әйтер. Бер-берегезгә бүләк булып яшәгез. Рәхмәт түти. Инде туй. Әтияне килеп төшәр менә. Кем диярмен икән мин аларга? Әтияне. Әйе. Авырдыр ул гомергә бер әйтеп карамагыз. Гомергә бер дә әйтмәү авыррактыр. Анысы да монысы. Документыбыз артты, Фәрдәнә түти. Тагын бер таныклык. Инде икенчесе. Икенчесе? Ничек икенчесе? Беренчесе бүген синеке булу өчен 23 ел элек туым турындагысы иде. Абысы син минеке булу турындагысы. Аңа калса, кешенең 3 туюы да була гомерендә. Ә минеке бергә кием. Бәби туемны уздырырга әтияни булмаган. Үчен шушы туебыздан алам. Үткәрәбез шундый итеп, иң соңгы туебыздан соң да сагынып сөйләрлек булсын. Рәхмәт әби, кыңгырау өчен. Хөрмәт Фәрдәнә әбигә яшьлек хатирәсе 100 кыңгырауны кайтарып бирә. Шыңнарыннан агачларга сарган бәсләр куелып калды урам буйлап. Башта кыйыла да, кире куна чәч бәсләре булып. Әйтәм картыздай, бәхетегез күккә тигән икән. Юлыгызга ак җәймә булып төшәлсен. Инде туй. Кара, Лүция, табигали минем яктан да кода гыйла. Эзлисе юк. Менә Фәрдәнә түти. Кунакларга кодагый бул, Фәрдәнә әби. Анам кебек иде. Булдыралса, хакым булса шуңа. Хакы булмаганнар сиңа килеп әҗәткә алсын. Аларга өләшкәннән соң калганы да минем кебек 100гә җитә синдә. Синең шикеллеләр хакы җитми әле бу дөньяга. Риза. Әйеме Фәрдәнә түти? Бер кодалы да булсак. Кешеләр тиң яратылган кана. Бәхеткәйләре генә ким таратылган аның. Эзләгән парлыларны табыгыз инде алар.
Білесізме, ұланлар, дәшігіз әлі түбаныш Сағидулла абзағыз білән сора абстағызды. Біз дәштегенде, мінәсірлер. Тек Сағидулла абзый ауырып тұра бұғай. Шуңа әйтуімді, бір желкініп мінсін әлі. Мәжліске дейсен көңілі күрағының, ойын дейсен ділі жор. Мене сарапа өзі де. Қышқы киімнен бик күңелсіз қияфәттә Фәрдәнәнең ахиреті Сара әби керә. Не болды сарапа? Сағидулла абзағыз вафат. Qadir. Бәхет, хәсрәт күршесе икән. Яңа елға қаршы күндә үләләр дейміні. Бүгін біздің той күні иш. Шуңа мендім. Кеше жибәрсәм аңламасыз дейм. Аңламауда мені еш. Болмады инде. Болмасын иде шул. Нишек? Болмасын иде. Тойма. Боздық, тик бізден тұрамыны. Үлем үпкә сәбәпшісі түгел. Кешіктіріп тұрмайсызма бүгінге? Ғүмірге бір келген бәхітнімі? Өзігізге өкшетім болар қызым. Yoğuysa uğramның bir ışında ölüm, ikinci ışında toy. Biz saq qına, sabır qına, rüxsat et Sarastay. To'xta, Lütfi. Belki şulay kerekdir. Yürek qabul etmiş ol. Til eylenmey hatta Sa'idullah vafat. Avul tarixında ölüm ketim bilen toy etu birge to'g'ri kelgani xatirda yo'q. Bala tabular buldu, ansı anlaşıla. Dünyaga kelu de, dünyadan ketu de sırap alınmay. Toy. Min ketim alaysa. Hürmet, hürmet. Eytindi bir söz. Ol bet Sa'idullah bizi Lütfi. Köpmü konak gelip düşecek. Ölkönler neren jetmeyik? Yürek ışanmayda. Gaqıldan koya gidesin sonra. Ölgen артынан ölüp bolmay. Ne diyorsun? Minnen tugel. Özünden sora. Toyağız kanatsız bolar iş. Sa'idullah da riza kılmaz. Ama bizge şunda barasa. Tek ali birovda isenlerge jırlamağızda beymağız dep eytip gitmegen. Gitmegen biteyim mi hürmet? Gitse. Şulay dep gider edik de, agar bu dünyaga ular işinine kelgen bolsak. Magar yaşarga dep kelemiz iş sora. Sa'idullah'na alıp gide olmay. Özünden son kalgan toylarına. Biz giderbiz. Siz kalasız dep jırlarmın. Cesedimni tufrak birle kumgende de. Ene iş, tuqay jırlarmın degen. Dersinde tügelsin. Mında bit söz avul көзі турында түгел, bizning yüz turunda. Tuqay halık көңілдегісін etken şimdi. Min yaxşılık bilen mindim, yamanlıqqa almağız olanlar. Yaşlar indi. Sina kilişmez işlerde ne? Sa'idullah söz etmez idi. Min jetkirmin әлі sina. Sa'idullah'ның sina atap ne etkenin? Meni iske algan eken әлі. Unutmağan. Rahmat. Nişik kine iske aldı әлі. Jetkirermin. Әлі anlatalmadım. Әлі anlay almadığız olanlar. Alay demeli sırapa. Biz uylap qararбыз tagın. Min aytkancha bulur hürmet olum. Börek taşlap qıtılmaylar bürüden ferdene. Sınarğansın. Yaşlardan uyalazıraq. Biz nerse? Kirek iken? İndi kerek tügel. Yazsıybız tuyna. Dürüsten de. İhtimal kilişmezdir hürmet. Kilişmez idi. Eğer de min Sa'idullah bizi bile ferdene evini bilmesen. Nişlik digenge Sa'idullah bizinin tuy diyeşegine aşanmasam. Köp bilsəgiz de, özünüzge gine aşanasız şul yaşlar. Yırlap yaşagan kişi, yılap ölmeyi sarapa. Əzirləniniz Lütfi. Koya.
Туйга. Син? Озатшып кайтам. Җирләшеп. Әйдә, Сарапа. Ялгышмыйсызмы, уланнар? Туй көненең кайтышы ялгыш, Сарапа. Туй көне тормыш көне. Сагыйдулла ни дияр иде соң? Сагыйдулла үз тәнен генә алып китте. Дөньяга менә шатлыгы, кайгысы белән исәннәр хуҗа сара. Нишлибез, Фәрдәнә түти? Ярми исән булса да, шушук сүзләрне әйткән булар иде. Әллә, аланнар, сез хаклы микән? Хата ясыйбыз түгелме, Фәрдәнә түти? Хаклы хатасыз, хата хаксыз дип әле беркем дә әйтмәгән. Шуны аерырга өйрәнер өчен яшибез. Әйдә, Сарапа. Туйга әзерләнегез, Лүтси. Ярый. Әйдә, кызым. Яңа ел каршылаган кичтә Лүтсия белән Хөрмәтнең туе башлана. Лүтсия белән Хөрмәт кунаклардан аерылып икенче бүлмәгә чыгалар. Хөрмәт Лүтсияне үбеп ала. Шушымыни инде. Шушымыни. Әгәр мин сиңа сиюем шушы кисмәктәге сусыма килеп алкып, ташып тор дисәм, ышанма. Төрле чагы булыр. Ни диюң бу? Төбендә эш тамчысы калса, миңа шунсы җитәр. Бер дә калмаса иңелек үзең кыргаксырсың иш. Картайып, инде йөздән, кыяфәттән сиюемне берничек тә таный алмый башласаң да бен кыргаксыма. Антым дип кабул ит. Салкын тияр. Йоттан буласың анда. Иш сиңә. Юк. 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 Менә шушы сусыз тораларлык булсам, миннән бисәң дә ярый бер сүз әйтмәм. Матур әйттең. Лүтсия Хөрмәт кулындагы салкын суны алып эчә. Шур. Хәзер мин инде мине тыңла. Карайлы кыз китеп шушы суга. Күрәсеңме? Ой. Битемдәге бу су тамчыларын күз яшьләренә әйләнерлек итсәң, хәтереңдә яшьлегеңә кайта алмый, адашып йөр. Хәтерсез кеше сусыз мичкә кебек торылаймы? Җаны кыргаксыдыр. Кыргаксымас өчен. Лүтсия белән Хөрмәт бер-берсен су белән сыйлашалар. Шул вакыт самавыр күтәреп Фәрдәнә әби керә. Тамакларыгыз кипте менә шул хәтле сыйлашасыз. Әйдәгез, тамынга чәй куям. Ай-яй-яй. Нинди кешең белән күтәрәсең бу самавырны? Шушыннан эчкән сулар кеше белән Хөрмәт улым. Бер иделлек кенә су үткәндер моннан. Безнең йөрәк януларын басса-басты, шул иделлек сулар гына. Шәй җәмәгә. Шәй. Хөрмәт кунаклар янына китә. Эй, мәшәкатьтәлектә инде сине Фәрдәнә түти. Кызым. Кеше гүргә 7 кешене озатсын дигән. Мәшәкать димәгән. Күпме кызны кияүгә бирсен дигән? Онсын әйтмә. Тегендә киреп иш түти. Кеше белән. Онда да өлгәшерме, кызым? Башта мынаусын аударыйм әле. Ник балан белән ишәсең? Авырыйсың мәллә? Балан хикмәтле ул бабка. Матурлыгы сезнең туй сымак, әшесе тормышның кайгы хәсрәте ише. Әнә иш, үлем белән башланган көн нинди матур туй белән ишлана. Балан, шуңа мени? Сәгыйдулла абзый үлгәнгә. Синең язмышыңа язган әшеләрне ашавы. Сезгә дөньяның җиләкләре генә калсын. Эй, түти. Тегендә бүләкләр. Тутырганнар. Фәрдәнә түти. Кара нинди ишке күлмәк
кирәк. Кайсысының бүләк икән каралы түти. Ай, саутаныңда туза баясың бала. Рәхмәт түти. Ая, ай. Ай, кызым. Biz яшьлектә буларсызда хайран булдык. Бу кысып йөрмәдек. Шулай да ярак иде. Ни җитте, куллар җиткермәдек. Әүвәле кием затлыгыннан битәр, җан сафлыгы кыйммәт иде. Хәзер дә шулай түти. Булмыйча, тормышның алмашка күлмәге юк. Бар киеме сафлык. Аның тамыры бездә, хатын кызда. Тормышның кияре сафлык булсын, кызым. Шөкрләр Лютия. Түзеп тор әле. Эш бар. Әйдә түти күрсәтик әле үзенә. Ай, җок. Фәрдән әбине кызлар итеп киендерәсеңме? Караны, бутап куймагай. Алай. Алайса, егетләр итеп киендерәм. Эй, ыланнар. Бүлмәгез. Без бүленгән заманында. Әллә безне гел шушылай булган дип беләсезме? Бу билдәрле көмеш беләзек. Беләккәйләргә таман гына иде. Хәзер бөтен тән буенча шуып йөри. Кулга киеп баштан салырлык. Хөрмәт, каясың син? Шөкрләр Лютия. Фәрдәнә түти. Фәрдәнә түти. Кызым. Түти. Куркам мин. Уйлама, кызым, уйлама. Кортлык ул сиздерми төшә кеше башына. Язгы сулар кар астыннан төшкән шикелле. Мин ул турыда түгел. Моны әйтәм, хөрмәтне. Укытучы булганым өчен генә өйләнмәдем икән. Шушы матурлыгың беләнме? Субханалла. Укытучылыгыңны уйлап торгандыр тагын. Сөйләшми дә. Пычак йөзеннән күренә. Җегет кеше сүзеннән. Андыйлар суескан шикелле гел тагылдамас. Сандугай шикелле бер сайрар. Бусы фол хакыйкать, кызым. Тормышка исе китмәс күк. Тормыш башлауның яме тор ястык белән пар кашыкта. Безнең пары белән тары да юк ишәле. Менә еш, андыршае. Түшәк ястык бар, кашыклар күп, юкыгыз түр караватта бар. Рәхмәт инде түти. Беттеме киюле жаманлар сүзе? Бетте. Ярый әле. Былтыргы шикелле ялгыз башым кыштыга сетмәде. Коланан яңа агроном белән яңа укытучы кайтты дигәнне ишеткәч, койсазны кертим микән дип уйга калган иде. Хөрмәтле кертсәм әйтәм, югарга утын, кәҗәгә булса да пишән, тавыкларга булай базар табарга булышыр иде дим. Сине сайладым. Хөрмәткә әби генә булып калыр идем. Сиңа ана күп буласым килде. Түти. Бәхет көйләр ташып чыкты, икегез дә миңа тидегез. Шулай ул дөнья, кызым. Сагыйдулла гына үлеп китте менә. Өлгермәде. Нәрсәгә? Бәхилләшеп чыгарга. Ул авыргач кыймак пешереп кертермен дигән нәзерем таулар булып иңемдә калды. Шөкрләр Лютия. Түзеп тор әле. Барыгыз, аланнар, барыгыз. Яңа гадәтегез шундый. Фәрдән әби, син дә кем? Әйе түти. Башта баландап чәй эчәм әле, алан. Барыгыз, бар. Фәрдәнә әби балан. Шул. Балана суқай қуақлар хай балана су. Баланарын жиғашылай аманысы. Баланарын жиғашылай аманысы. Ялшайын айылларлай тоғырыла килмей. Килде быял ялларлай аманысы.
Kildi bıyıl yıllarla yamanası. Şemagat, eydinize Lütfiyeli şemagatımız, eydinize O'tganlarning yatkari. So'nggi martaba birga o'tirib shayda ishilmay qoldi. Fərdənə əbinin xiyalında Sağidulla peyda bular. O'tganlarni esga qolar edik. Ko'ngillardan butun hasrat yoshqinlarini yuvarda tushirar edi. Hasrat tugel, o'tganlardan qolgan bizning yatkar. Mashaqqatlar ortidan ko'p qortliq singordi. Hikmat degan bugun ertan butun dunyoni to'tirib kelib tushdi. Yoshligida allan yiroq tugel, xatirlagina. Sondig'im shekilli ochilar va ko'z oldina jayilir. Yiroq bo'lmagan qo'ya. Mayag'imni alla nende ko'rmaysizmi? Nende? Qo'naq qo'ngan. Yashil. Sening bitingdagi tigi burchoq qadarligina shiqirib turamali. Bildarli bilazik bilak bo'ylab shuvib yuri. Ziyorat suqmag'ina jil qor tuzg'ita, ko'milgancha ketim. Ketgancha aytib qoladi. Nende vasiyat ol. Sora aytir. Ul aytdi, ali eshitmadimmi? Eshitganda quloqing bilan tugil, ko'ngling bilan tingla. Ovoz bilan aytganni ko'ngil eshitar edi-da. Sora am bilan bildirdi shu. Amning ma'nosi minglagan. Aminiki mingdan birsigina. Xatir kuzgunda shunsi shog'ilsin. O'tganlardan bari sho'lshir qoldi. Uzay ekan g'umr oqqan suvlar bilan yarasha. Jili qo'zg'atgan do'lqindan qamishqina ovoz solar. Boshdagi xatir shekilli qashtar. Туй мәҗлесе дәвам итә. Сара әбикрә яулыкка төрүле тиенчек тоткан. Сара! Tag'in ne buldu Sara? Сағидулла бізағызды жерләдік. Булыштығыз рәхмәт улым. Шуңа мендім. Иртән аңламағансыздыр дейіп. Кішігіне жібәртіп әйттер едім. Әллә минем шәйткә, әллә юк. Kişiktirip bulmadığını duydu Sarap'a. Bik anlıyız da bik. Sen de anlayını bizne bitirleme. Ne söyleysin ulan? Uramның bir işinde ölüm, ikinci işinde toy. Turmuş şulay bulmasa nişik yaşar idi. Yürek kabul etmeyi bitençe. Bu ne diyor? Hemme bizge şunda varası. Jırlamağızda, beyemegizde digen söz bilen yürmeyin bit. Eydeli otur.
күңелең булмасмы? Шишим. Җәяүле буран кузгалды. Бераз җылынам да китәм. Әйдә. Мәле кызым, алып куй бер төшкә. Юк. Безгә синнән бүләк кирәкми. Мә, алып куй кирәк. Сине искә алды. Соңгы мәлендә дә искә алды. Йөрәкләрем ишеп китте сиңа әйткән васиятеннән. Исән чагында кыланмаганы да кыланган икән. Куй үзен, ана урындыкка. Сез барыгыз, уланнар, барыгыз, бәйрәм итегез. Без нәрсә? Кирәк икән? Барыгыз. Җиткерергә башка вакытын тапмам дип курыктыңмы? Шушы буранда. Әллә аңлата алмадым, әллә аңлый алмадың Фәрдәне. Иртәгә дә мен алган булыр идем. Күңелең елап, эшең пошып тормасын иртәгә чаклы дип уйладым. Яшиселәр дә бар ишәле. Кил, утыр. Әйдә. Кеше күргә киткәндә үпкә тотма инде иртәнге эшен. Анысы шулай. Әйдә, ишек әле. Сөйләшик. Күңелләрдә калмасын таш булып. Менә балым да калды. Рәхмәт. Кирләтер, кайтасы бар. Он деймем, кунаклар күп. Бүген әйнән ишек ялгыз калдырасың. Балалар көтеп калды. Шулай. Киленең ник кайтмаган? Бала табу йортында ди. Балалар һәммәсе кайтып җитте. Сабыр гына узаттылар. Безнең Габделхарисыбыз гына өлгермәде бит менә. Күңеле белән безгә якында бит. Эше белән дөнья читендә. Сагыйдулла җир җимертә иде. Үткән атна кич төзелештән кайтып килә. Балтасына агач башы килгән. Шул кичне төш күрдем. Имеш, ана казымны күтәреп аның янына килгәнмен дә, суеп бирәләр дим. Ул ана казны суймыйлар ди. Мехрибанлы булды. Ничек күнегелер ул юклыкка. Күнегелмәс. Ир күмү, ярты җанны күмү. Балаларга ата-аналарның хәсрәтен күрмәү яхшы. Безнең бәхет шунда, белмәсеннәр, берсен дә белмәсеннәр Фәрдәнә. Йөзгә чыгармадык, тату яшәдек, үпкә тотмадык шөкер. Беребезгә бер бурычлы булып калмадык. Шулай. Менә соңгысын алып менүем. Нәрсә соң ул шул хәтле дә серле Сара? Сара тиншекне шишә. Урындыкта тальян гармон ятып кала. Сагыйдулла язларының моңы. Гармон? Ник күтәреп йөрисең аны? Сагыйдулла кушты. Васыяты шулмы? Шушы. Син алып биргән ишаңа бу гармонны. Салкынай татышта. Бакшы тәрәзәләргә нинди боз атты. Гармонны Фәрдәнәгә менгез дигәч, үзем дә ышып киткәндәй булдым. Аңлагач бәхтеңнән көнләп куйдым. Мә, ал. Күз алмасыдай саклап яшәде. Рәхмәт. Фәрдәнә гармонны кулына ала. Хыялында Сагыйдулла гәүдәләнә. Хатırlыйсыңмы, Сагыйдулла? Башка чыккан кызны Есен базарыннан алып кайткан идем. Төп йорттан килгән 10 башкасының 7сен алмаштырып. Курка гына. Сукага акча җыйдык. Мин гармон алып кайттым. Мин куанып бетелмәдем җиләр. Күрсеннәр янәсе. Кунак төшем туй мазарларда иң кадерле кеше мин хәзер дим. Искесен Габделхариска биреп, монысы белән эңгер-меңгердә урам әйләндек. Суканың кирәге чыкмады. Колхозга кердек. Атны илтеп бергәнең өчен җыладым. Тиргәдем сине. Күәскә дә күрешегә чаба идең. Безне колхоз кешитте. Ялгызың азапланган ише булдымы соң? Газиз хатирәле бу гармон сиңа. Кайчандыр исмең гәҗитләрдән төшмәгән
Орденлы тракторшы Фәрдәнә Басыровайдың шуның истәлеге. Сағидулланың ашы васияты. Ашы демәде. Демәде? Тилгән тауында ич. Аның жаны белән минем жан изгеләнүе тәкәрлек булып аваз салган иде. Өстә ул гармонимни. Аста сазлык өстендә әйләнә тәкәрлек кычкыра. Тикмәгә булмаган. Ура идек. Аңылшы минем үлгән хәбәр килгән. Фәрдәнә үзенең яшьлегенә кайта. Сугыш афәтләре артта калган, әмма аның йөрәк яралары төзәлмәгән әле. Яшәү ямен югалттым. Ялгызлык сыман гамым бетеп артны карамый йөри торгач, йорт җирем янды. Үй каршында үскән каен кара киде. Карлыгачлар кайткач, икесе бергә кара кисәүләр өстендә изгеләнеп очтылар да югалдылар. Бер кулын калдырып кайткан солдат Сагидулланың дусты Ярми күренә. Карлыгачларың оя тапмый, Фәрдәнә. Киттеләр. Кышлар яңа якырыр. Мин генә балаларым белән кая барыйм. Кышлар булмаганбыз ичмасам. Мин дә чарыйдым. Сыңар карат белән ерак китеп булмас. Синең оя юк, минем канат. Сугышларга учлар итеп яшисләр бар әле, Фәрдәнә. Чык кияүгә. Кемгә? Миңа. Кайтыр дисеңме? Фәрдәнә, көтеп кенә терелтеп булса иде үлгәннәрне. Менә шул, синең оя юк, минем канат. Чык кияүгә. Карлыгачларың оя кыра, Фәрдәнә. Бау булып, ешелепләр генә торган хәсрәтләрне шулай тоймадык. Еллар үтте. Сагидулла кайтты да төште. Кыш көне күк күкрәгән шикелле. Килгән тавыкрында көлтәбәйле идек. Мин тракторчы комбайн тагып йөрим. Тышлеккә туктап, бәбкә төпләренә хәл җыярга яттык. Исәннәрмесез, хатыннар? Исәннәрмесез? Күрмидә торабыз. Сара! Басырныкылар югаламысың? Бөтенесе кайтып бетте. Минеке генә ул. Фәрдәнә, тор, Сагидулла. Нинди Сагидулла? Берәү генә лабаса ул синең. Әнкәсе! Субханалла! Сау әнкәсе! Ярми, кырдаш! Исән кайттыңмы, Сагидулла? Исәнме? Саумы? Туктале, ник чирисең сара? Ярми, кырдаш, тот, җибәрмә, тапкан уен. Тоткан дуланы. Әйдәле. Туктале, сара, ник чирисең? Ник йөзең качты? Ат урламаганлар. Бас ярсуны, хатыннар! Ибраһимны күрмәдеңме, Сагидулла? Бие Ярми! Бие, бас ярсуны! Миңа караганда да авыррак булыр сиңа. Бие, бас ярсуны, бие!
Молотилка барабанына тыккан көлтәләр күпрәделәр. Ләкин жан аутуның бер-бертигенә кыйлып калмагы килгән тауга суында. Югыйсә, җир чыдамас иде. Шаттырып чыгарыр иде безнең яраларны ул язларда. Яфраксыз карт агач итеп. Ярми Фәрдәнәне алып китә. Шундый хәлләр икән монда, Сара. Фәрдәнә белән синең арадагы күперләр җимерелде шул. Әй, икән, Сара. Әллә юкка гына кайттым инде. Ничек юкка булсын? Үз каберемне күргән кебек булды әле. Шак кына аның каберенә кайтмадың. Ничек каберене? Сүз сөйлешеңне аңламыйм, контузия бергән ише. Яшәү өмете киселгән иде Фәрдәнәнең. Ярми ялгады. Йөрәкне йөрәккә түгел. Син уйлама, ниндидер гыйшык-мишык нәрсә булгандыр дип. Теге Ярмияның сулган тормыш тамырына үз каны тамырын гына ялгады. Яшәр өчен. Бар үлемнәргә каршы торып яшәр өчен. Ә син, Сара, көтәсеңме? Көтәм. Көтмә, Сара. Көтмә. Фәрдәнәгә үчен әйтәсеңме? Көлмә син. Көлмим, Сара, чынлап әйтәм. Кем белә бит булай булып чыгасын, кем белә? Минем урында беләсеңме кем басып торга тиеш монда? Үзеңнән башка бер кем дә түгел. Кимсетмә үзеңне. Яраларга вакыт дава, онытылыр. Синең урында булсам, биразга китеп торыр идем мин. Китеп? Әйе. Китсәң иде дә бит. Кем тота? Син, Сара, син. Мин. Ибраһимне күрдем мин. Ибраһимне? Мин аның гозрен алып кайттым. Гозрен. Нәрсәгә мин аның гозрен? Сиңа түгел, миңа. Нишлим мин гозр белән үзе булмагач? Нишлим? Миңа үзе генә кирәк. Үзе генә. Үзе. Яз. Урам чаты. Фәрдәнә белән сәнәк тоткан Сагыйдулла очраша. Торасызмы? Торабыз. Бу капка төбендә яшладым. Менә Сарага печән китергән идем дә, чана салулап сәнәк төшеп калган. Алай. Габделхарисыбыз өйләнә. Хат язган кайтагын алмыйм дигән. Үзең бармыйсыңмы соң? Кем белән? Безнең малай өйләнә ич. Минем белән. Алайса юк. Юл үзегендә ерак китеп булмас. Әйе, иртәрәк өзелде безнең юллар. Яза әллә нинди килде шунда. Нурсыз, моңсыз пычрак. Моңланасың киләмени? Моңнары да булыр әле, булыр. Пычракларны юар өчен. Фәрдәнә китә. Сагыйдулла Сарага китергән печәнен ия башлый. Сара кайтып керә. Кирәкмәс иде. Ничек кирәкмәсен? Ничек кирәкмәсен? Ни уйламаслар? Ни уйларлар икән? 2 балалы тол хатынга 4 пот печән китергәнгә. Каһәрен аз күрделәр мәллә сугышның алай уйларга? Кирәкми. Синең өлеш кирәкми миңа. Минеке түгел, Ибраһим өлеше. Исән-сау кайтсаң минекеләргә дә булыш кала, кордаш. Сараның миннән кала бер кеме дә юк. Онытма, кордаш, ярдәмеңнән калдырасы түгел Сараны. Бел аны. Менә нәрсә диде ул үләргә калыр алдыннан. Сөйләле тагын бер. Инде 40 маса 40 сөйләгән.
Тагын берне генә. Нигә берне генә? Кирәк икән 99 мәртәбә сөйлим. Моны үлгәнчә сөйләргә дә сөйләргә, дуга итеп сөйләргә, бүтәннәргә сәҗдә кылган кебек тыңларга. Син миңа нашлай сөйлә генә. Китермә пешән, алып кайтма утын, аны кисешмә турашма. Кирәк түгел түбәя буларың. Абзар кура төшүеңдә. Балага итек басып бирүләреңдә кирәк түгел. Тик син миңа нашлай сөйлә генә. Тагын бер мәртәбә. Соңгы мәртәбә. Төрле шәшләрдән җыйдылар безне. Иң яхшы разведчиклар дип. Карасам, Ибраһим. Ул очрашуларны булай сөйләп кенә аңлатырлыкмысың? Шулай кирдек немец тылына. Ерак кирдек. Дошманның яшерен аэродромын табарга куштылар. 8 тәүлек йөрдек. Таптык. Кирәген кирәкчә шартлаттык. Тоттык бер тел, кире борылдык. Безне куа киләләр булып чыкты. Тегеләрне тоткарлар өчен әле бер төркемебез кала, әле икенче төркемебез. 30 кешедән 6 калдык. Тагын изгә төштеләр безнең. Телне ничек тә алып чыгарга кирәк. Шират Ибраһим белән миңа җитте калырга. Менә шунда командир каршына чыгып басты да, икебезнең бербез кайтсын иптәш капитан. 2 гаиләгә бер ир кул калсын дип ярып салды. Менә шул калудан калды. Аннан соң мин дә калдым. Бөтенләйгә каласым калган икән дә бит. Рәхмәт, Сәгыйдулла. Миңа ниткән рәхмәт. Үзең дә ялгызым. Аманатын ташла инде. Җитте. Ир кеше, каян килеп кая китмәгән. Син хатын кыз башың белән Нужаның бугазыннан алып керешкәндә, мин биленнән генә алып аркасы белән салмам мәллә. Бүтән кишәнеп йөрмә инде. Сыерны сатам мин. Кәҗә җиткән. 2 балага күпме кирәксең ул? Ишеттем. Авыр. Шулай да бераз сабыр ит. Менә бу китергән печәнне ашата тора әле. Тора бара күз күрер. Минем нәрсә? Бер кәҗә дә 2 баш сарык. Җәй шәп килде. Печән күп миндә. Аларга да җитәр, синең сыерга да. Нинди кызык дөнья. Мин сыерлы була торып печәнгә интегәм. Синең печәнең була торып сыерың юк. Кешеләр дөньясы да шул аты кыргыры. Ничек шул? Ибраһим урынына үзем генә калган булсамсың. Кем белә бит булай булып чыгасын, кем белә. Син дә йөрисең каңгырып, мин дә шул печән шикелле. Ни сиңа, ни миңа юк дөнья яктысы. Бәхет 2 яклы күрәсең. Мәтрүшкәйсе. Мәтрүшкәйсе. Әйбәт печән сары. Сәгыйдулла пишән өстендә утырган сары янына авып, аны кочаклап үбеп ала. Шушы мырыгы дүрүтәвен. Бүтән берәү булса, изгәләр, сөякләремне атар, маңгайын җиргә тигәнче тибәр иде. Авыртудан түгел, тол хатын хәтерен калдырудан, оятыңнан сызланыр идең. Ялгыш, кем белән булмасын? Теләсә кем белән, минем белән кирәкмәс иде. Байтак исәрләрнең телен аркылы тешләткән. Ялгыш дим, ялгыш, хаты. Әллә кемнәрне тешләрдә күрдем. Әллә кемнәрне эт итеп кудым. Ибраһимым булсаң икән әгәр, бөтен авыл белән карап торсалар да, салкын дими, кар дими, оялмыйча. Бар икән дә соң дөньяда изге җаннар. Утының җитәрлекме бригаднага? Йөрмә бүтән. Үзем. Билданым да эшкә ярый хәзер. Йөрмә бүтән. Алайса менә нәрсә? Сыерыңны сатасың миңа. Сатам. Аны түгел. Ярты җанымны сатам. Ни күрәм, шуны алам. Сатулашып тормыйбыз, бәяне үзем куям. Минем нием бар, шуны сатам. Киләчәкне яшереп булмый. Сыер кысыр. Алдап ни мәгънә, шуңа сатам да. Миңа иткә кысыр сыер кирәк. Симертеп, беразын ашарга, беразын сатарга. Кайда ул сыерың, карап чыгыйм да. Әнә, абзарда кара. Ялгыша күрмәсәре. Сыерың бушка ашарга җыенмаган, буаз. Кыз сикелле сыер, кысыр каламысың тол хатынга шанып, Каян килеп?
Көтүші ол бұш әйләмәгән. Сыйырың ұялғандыр, көтүші күзіне шалынырға. Инде дә телең. Ибраһим шул булыр иде. Телең белән түгел, әллә нең белән сөйләшәсең шунда. Каян беләсең буаз икәнен? Сатушы түгел, алушы әйткәч шал инде. Сатып алушы кеше малын мактамый торган иде. Менә 5000 ярым тәнкә сиңа. Сара өйгә кереп, шешә белән стакан алып чыга. Мәгәрише. Рәхмәт. Шанмыйсыңмы әллә, саныйсың? Сана. Асынасыңмы? Шулай инде нәфсенең төбе юк. Дөрес әйтәсең, нәфес шиксез. Тик артык акча түләү юмартлык түгел. Телең белән әйтсен күңелеңдәгесен. Күңел теләген акчага төрмә. Ул Ибраһим өлеше. Ибраһим. Ник ширканасың? Үз өлешем дияргә. Минем тормыш Ибраһим үлеме. Бу аның гызрын үтәп. Аның гызрын. Менә сиңа. Я акча, я печән. Икесенең берсе. Кайсысын сөйлисең? Өченчесен. Ничек? Өченчесен. Юк, өченчесе. Бар. Өченчесе син. Мин? Көндә чыккан кояшның җылысын 5 ел буе сизмим бит инде. Җәйгән миндәрем тышыннан 5 ел буе күз яшы гына юам. Сыйырым бирнәм булсын Сәгыйдулла. Аңламый калдым. Нигә соңгы мәртәбә сөйләттең Ибраһим хакында? Мәңге онытмас өчен. Миңа соңгы фатихасы итеп тыңладым. Сез Минзәлә татар дәүләт драма театрының драматург Әхәт Гаффар әсәре буенча куелган Язлар моңы спектакленең беренчелешен тыңладыгыз. Аның икенчелешен сез тиздән, ягъни Россия радиосының соңгы хәбәрләр чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының якшәмбе тапшыруларын тыңлыйсыз. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәзер без сезнең игътибарга Минзәлә татар дәүләт драма театрының драматург Әхәт Гаффар әсәре буенча куелган Язлар моңы спектакленең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә Мулла Нур Мустафин куйган, музыканы композитор Фасил Әхмәт язган. Рольләрне башкаралар Фәрдәнә Фәниса Зайнетдинова, Сәгыйдулла Әхмәдиша Җиһаншин, Сара Роза Җиһаншина, Ярми Рәшид Мәрдәханов, Люция Рабига Гыйзатуллина, Хөрмәт Рөстәм Муллин, Мулла Нур Мустафин алып бара. Фәрдәнәләр ие. Ярми базардан кайтып керә. Кайттыңмы? Күперне сүтеп бетереп яталар. Шагыл кирдем бу якка. Әнисе, самавыр куеп җибәрсәң иде, тамак чатнады. Хәзер соң, хәзер. Әнисе, сиңа бер нәрсә алдым әле мин. Ой Алла. Кил әле, кил. Юк, шәмә әрәм-шәрәм итмәс идең. Әрәм дип сиңа да язык түгел. Каясың? Менә күлмәк. Әникәйнәмме? Рәхмәт. Әйбәт. Бигрәк таман бакчы. Әнисе, мин әйтәм әллә сабан туена кофтасын алмабызмы, юнны? Оннан соң мин әйтәм әллә көзгә мамык кәҗәсе юнәтәсе түгел микән дип. Нигә? Кышын шәлбәйләрсең,
Бәлкем үзегезгә дә бер шәрлек артыр иде. Менә бит мин үзем шушы сыңар кул белән дә 3 шкаф ясап саттым. 2 тәңкәдән. Шулай. Өйгә килербез, әнисе, җан тыныч булсын, җан. Елгада боз китә алмый торамы? Әйе, су аз быел. Игеннәр уңармы, юкмы билгесез. Билгез. Сәгыйдуллаһ рысы. Ул Иштем икәнни. кем белгән? Столыйны каһар. Кайда икән, ә? Ишеткәндер бер җатында кыз кыркын отып алсын дип урам әйләнүе. Салгандыр шыйлма. Урамда бала-чага шикелле пычрак ярып бермәсә. Тукта. Былтырда үтте түгелме шушылай? Үтте. Шуннан бeri уйнаганы хәтердә юк. Ни сабан туенда, ни кунаксында уйнамады бугай. Уйнамады. Яшь җилкенчәк аптыратып бетергән ирәт дип. Уйнамаган былтыргы яздан бирле. Менә икенче тапкыр. Килешми инде булай. Сарасы нигә тыймый икән, ә? Ажаган. Яз тинтәкләнеп килә быел. Беренче мәртәбә көтүгә чыккан кысыр сыермыны. Ярми. Күйем миңа алабасамы? Миңа. Ничек? Сиңа. Никләр газапларга булды икән. Йөрәгенең үч белән ташуы икән дә һич аның ярми. Мин аңа ташырмын менә җайын китереп. Шундый итеп ташырмын бер. Су юлы Шиләк киянтә күтәргән Фәрдәнә Сәгыйдулла белән очраша. Саумы, Фәрдәнә? Бер кие. Фәрдәнә, суыңны эчим әле, тамак чатнады. Шишмәгә кар суы төшкән тәмле булмас. Кар сулары йөрәк талдырмый. Рәхмәт. Габделхарислар бәби алып кайткан. Уза гомер. Үз гомеребезнең читеннән карап кына узабыз шикелле. Тагын чакыралар, гел юл өзелгән чакка туры килә. Әйе, кар күп быел. Зират пичмагындагы каеннарга хәтле су басты. Басты. Ташу хәтмәле килердер. Хәвефсез узсын. Бүген я иртәгә инде. Нәрсә? Ташу. Бүген я иртәгә. Ел сайын бүген я иртәгә. Тагын үтәрсең микән? Ташкынга буа юк. Бәреп чыга кар астыннан да. Ташый ургып. Син Нәрсә мин? минем битемә кырымнар ягып үтәсең. Язгы ташлар җир битен юган чагында. Җир яшәрә. Мин каралам. Ә минем күңелдән килгән тавы караларын нинди ташкын юар? Сиңа минем җанган җанның килегенә ләгә. Килегенә. Мин ышанам Аллаһка. Әгәр аның җәһәннәме синең җанда дисәләр. Нишлим соң сүндерергә әмәл тапмагач? Сарам әллә дигән идем. Кем кабызган шул гына сүндерә ала икән җан-җануларын? Соң алайса җаның утына мин су була алсам. Халык күзе төшмәс берәр урыны бардыр бу дөньяның. Бер топтан кояш сүнмәс. Бар микән андый урын безнең өчен? Булса, минем сиңа җәһәннәм булып тыелган җанның анда җәннәткә әйләнүе кемгә хаҗәт соң, Фәрдәнә? Ничек итеп җанны хыянәт пычак астына салмак кирәк? Гомер буена дөнья хуры булып яшәгәнче, бер мәртәбә мәхәббәт бурыгына булырга риза. Әгәр син минем моңлы дөнья икән, кирәк түгел миңа бүтән дөнья. Йөр, алайса шушы киең белән урам буенча шыңша. Җырның җыртыгы юк. Шыңшысаң да гаеп түгел. Сөю җыры. Сөю? Мин табышмак җырламадым 3 ел рәттән. Табышмак. Каршы әйтер идең мәллә? Җавабың үчлек дисә. Юк, Фәрдәнә, юк, алай димә. 10 еллык газабымның барсын җыеп атма, кире минем җанга. Үчлек түгел, сөю иде. Фал хакыйкать, сөю иде. Үчлек түгел. Үчлек түгел.
табышмак. Ике җавап. Кайсысы хак соң? Кайсысы хак? Саралар ишек алды. Сара Сагыйдулланы ишектән төрткәләп чыгара. Артыннан бүреген ыргыта. Сагыйдулла бүреген алып, пөхтәләп, кыңгыр салып киеп куя. Чыгып кит, Ходаем, эзең булмасын. Туктар, Минем дә җан барлабаса, кешедән ят валлаһи. Нәрсә? Ят җир күрсәтеп йөрим мәллә? Ансын эшләсәң җиңелрәк булыр. Бармак төртеп дивана дип көләрләр дә эше бетте. Теләсәм уйныйм, теләсәм мырлыйм. Мырламыйсың, җанны тырныйсың. Синекен түгел. Ничә ел теләсең бит җанны, Сагыйдулла, ничә ел? Җиткән кызыңнан оял. Нәрсә? Көнчелек басам әллә? Ник юкка тыпырчынасың? Елга бер мәртәбә яшьлеккә кайту шәригатькә сыя. Картаю, сөрхәнтәй. Күпме түзәр башкайларым. Ә минеке? Соң, Сагыйдулла, өзеңгә үчләнмә. Ян кылларын үзәр кешеләр табып бирсен миңа Сара. Күземнән юк булсаң иде, валлаһи. Сара гармунны Сагыйдулланың кулына тоттыра да өйгә кереп китә. Сусадымла җаны, сулар кайда, дәрья суларында юк файда шулы. Урамнарла гизеп, җаны тибратып, бер үтәлсәм шулы файда. Нәрсә иртәсең мине ташлы төндә каңгыртып? Ничек итеп акылга килергә дә, ничек итеп бу хисләрдән айныргасың? Кеше кайгысына саңгырау булып ник йөрим соң мин? Җитте. Бүген соңгы көн. Соңгы кат. Фәрдәнәләр ие. Шиләк киянтә күтәреп, Фәрдәнә кайтып, кисмәккә су бушата башлый. Ник утка бызмыйсың? Караңгысы да адәмнәр өчен яратылган. Караңгыда кеше күрми. Нәрсәне? Иң кимендә синең шуның белән сөйләшеп торуың. Иң кимендә. Артыга ни? Эңгер-меңгер йөзегезне капламаса, телегез нәрсә сөйләгәнне йөзегездән белер идем. Эштә нинди авыру ятканны күбрәк телдән беләләр. Авырудан караңгыда качып кына кутылып булыр дисеңме? Авырудан? Юк диген, ишебездә бер-беребез күңеленнән яшереп асраган авыру. Иштәсеңме? Буа өстеннән елга ташый. Кисмәгең ташый. Кисмәк түгел. Җан ташый шулай. Әнә, бүген тагын узам ди. Соң шулай булгач нишләп сөйләшеп торасың шуның белән? Әйдә, тор. Булай да авыл күзе күрми иде үзегезне. Бу якта минем бәхеткәйләр хәттин ашкан инде. Үтә күренмәле, күлмәк кенә каплап бетермәле түгел. Син дә торасың тагын хатын белән. Нинди хатынсың мин сиңа? Бар дөньям белән кеше күзе телендә булгас. Бер мыскалда кыңгырыш кылмыйча яшибез. Ә син шуның белән караңгыда сөйләшеп торасың. Әллә инде яныңдыңдамы? Фәрдәнә. Фәрдәнә бәрәнгә әршергә утыра, Ярми аның янына тезләнә. Бәрәңге шәп тора быел. Бәрәңге шәп.
Әллә соң үзең сөйләшеп карыйсыңмы? Урамда дошманнары биргәндә, өйдә хатын гына уламасын иде. Син башың кара тизрәк, тамак ачты. Утын алып кер. Хәзер. Гармун тавышын ишетүгә, Фәрдәнә пычагын куеп, тәрәзәгә каплана. Ярми утын алып керә. Иле теге тәрі бағанасы. Құшағында жиз бақалы кәжесін бақыртып. Яхлай. Төнен инде якты бүген. Ул исән чакта миңа яшәү юк күрәсең ярмый. Ихтимал шулайдыр, Фәрдәнә. Ихтимал. Тукта. Шырым әлі шул ғазап тәрбишінің қаршысына. Ярми өстәлдә калган пычакны алып урамга ыргыла. Жан зәһиләңді туктайсыңмы, юкмы? Ник туктадың? Қада! Сагидулла гармун курыгын суза. Анда үлем фашистларга дигән сүз жазылган. У сүзләрне күче белән ичкан пуляларда аламаданы. Синең чалгып чаң түгел. Минем өчен генә алма җаныңа. Йөрсен шунда. Язгы көндә ат көтүенә җибәрелгән үгез шикелле нишләрен белмичә үкерә. Гармундагы бу сүзләрне пуляларда читләтеп үтте. Җырга үлем югаңа. Ул сиңа карт әтәч түгел, суя алмассың. Кара учлы күзеңә кызган тимер басар идем, әгәр ди ки минем кулдан килсә. Килегән тавында ук кигән индалар. Эш калмаган сиңа тамчыда. Шорлама, телеңне кытыршы җаның ашка. Минем җанда ярсыган үзне синең сыңар кулгына чылбырлый ала торган булса иде. Кешеләрнең дә борынына быжра кидерелгән, Сагидулла. Кешеләрнең дә. Быжра? Бусы ни тагын? Намус. Кеше кулындагы чылбырны күргәнче, борын астындагы намусыңны тотып карар идең алдан. Башта синекен. Үчлеген кимергән сөяк булып калый малайса. Яшә игәп, минем таш йөрәкне. Шул ташны эритәм дип йөрим ләбаса. Тел суқырыл. Фәрдәнә игәр Синең күзең сөйләсен. Тел әйтәдә кіріп қаша ұясына, шағып ұясына қашқан жылан шикілі. Гармуның да шул. Шағамын-ей. Шағамын-ей. Құп машарға мүмкін кіші жанын. Шушы гармуның тузған шалла тілесе. Тузғаншы? Син менә шулай хәтереңнән бәріп шығарып қара минем мұңны. Тәннәр шірір, ауыл қалыр. Хәсрәт кисәуі болып кирәгән мұңымы қалыр. Шул кисәуне менә чалгып чак белән канагызып сүндермәкче булдың. Алай дисәң, 20 миллион корбан каны белән бөтен хәсрәт кырмын юып булыр иде. Сагидулла. Сугышның бу хәсрәт капчыгын мондый җыр белән генә тиңи алмыйсың. Бир тыңгылык. Фәрдәнәгә, миңа, үзеңә, Сара да бар, аңарга да. Тыңгылык, тыңгылык. Җинаятькә яза тиеш. Нинди җинаят? Хыянәттән зурсын белмим. Сагидулла. Җырны шундый усаллыкка төрәләрмени? Бер генә яшибез, интектермә Фәрдәнәне. Нәрсә? Үзем генә газапланыйммы? Теләсәм нишлә. Менә иш, теләсәм нишлим. Соң ирлеген кайда соң синең? Борчылма, тиешле җирендә. Йөрәк мичендә хисләр яна тирәләй. Аракы да басмый бит ялкыннарын. Соң кем гаепле, кем? Мин мәллә? Авыл хатыннарының ни гаебе бар? Кем хокук биргән сиңа, тылларның ирләре кайтырына өметләрен өзеп тормышка чыкканнарның күңелен булгатып йөрегә? Кем 2 яши, Сагидулла, кем? Мин 2 яшим. Мин үлеп тирелгән. Яңгын басылгач кайттың шул, Сагидулла. Күмер өстенә кайттым шул, күмер өстенә. Менә җан пыскый ярмый, пыскый. Фәрдәнәне кедә пыскысын дисеңме? Нәрсә дип кыйнадың соң син шул Гитлерны?
Мында қайтып аны изалағаш. Бұсы енді менім іш, менім. Сені кім екен, Сағидулла? Сені кім екен? Шушы жырны улақлы шешмей етіп, сыңғы сусауымны басмасмы деп тұршуым еді. Шырпыңны сызады, Сағидулла. Рахмет. Соң, ерінді алай болғаш, оның бағыр қопқасына дігіт сылап, шуның ашық кемсеніп қарауын тілесең дүнияға. Но бір келерсің әлі, Сағидулла, қырырға дейіп, өзің сылаған дігітіні өзің юудан мәхрум етерлер. Тойдым, ярмей, тойдым. Сілік болып ябыштым сізге. Енді міне қазір қойғыларға тойдым да, түштім өзім қобып. Бүгінгі жер ақырғысы еді. Ақырғысы? Ақырғысы. Неге соңаны тіл шойқап қарышасың, а? Сілік өзі тоймыша қопмыш, ярмей. Әсен пішақ білен қобармақшы. Не мәғана барсың сілікні үзуден? Жанығызға ауызы білен қопып қалғаш. Соңыл жеріңні қыстырдай күл қоян аласың бүтәнше. Эх! Сағидулла! Тоқта әлі, тоқта. Отырып тұр әлі, отыр. Мен қазір. Ярмей идән шәйнек белән кружка алып чыга. Әйде, тұт әлі. Шистап алдан бұл нәрсе. Әйде, тұт әлі, тұт. Әйде, іш. Ойынлады бір шақты кейін, Сағидулла. Шәп мұнда ермейя? Әтләр меңа олайлар еді қушылып. Сағидулла, тоқталі. Ташу буаны алып кетті. Кетсен, ермей. Кетсен, ағысын ташқын жер үстіндегі барлық шақшыны. Қалмасын жер бетіне отырып. Тіріс.
Саралар башкыш төбе. Сагидулла гармунын кычаклап, уйланып утыра. Кайттыңмыни? Кайттыңмыни дим? Ташуаға. Көңілең булдымы соң? Булы башты, Сара, булы башты. Инде неге торасыңмы кыпланып? Кер. Бәхилләшәм, Сара. Кем белән? Гармуным белән, Сара, бәхилләшәм. Тыңлады. Киен инде дә. Соңғы мәртебе сиңа уйладым, Сара. Син үзеңә уйла соңгы тапкыр. Үз ишеңдә чыгаргансың. Үз ишеңдә сөндердә. Кем кабызган, шул сөндерә. Кем кабызган шул? Ай-яй-я, кем кабызган шул? Әле дә ярый син аңладың мине, Сара. Инде уйнамыйм бүтән. Йөрәк кенә түгел, бармаклар да арыды хәтта. Салкынчалатты. Башыңа кил. Бүрек төшеп калды, бер җыргана аша чыкканда, агып китте. Шул гына җитмәгән иде. Баш китмәсен агып, исән булсак җылытыр. Җылытуга борылды инде. Бәрәңге пешердем. Суынадыр, керик. Силекләрен кубарып аттым әлле җанның, Сара. Яраларын тегү инде сиңа. Карал хатын. Я. Мунча ягып җиппәр әле син иртәгә малай. Шу, атның ахырында гына керендең лабаса. Син як әле як. Ярарсың. Беләсеңме? Яшь чакта алачык ярыгыннан бер кыз затының шишенгәнен карап торган искә төште. Шыкынчык. Синең яшь чакны хәтерләмәк булып азапланган идем. Күз алдында эссе әүннәр, печән бугыллары, ашлы кибәннәре, сабан туйлары. Син берсендә дә юк, йөзең төсмерләнмәде. Әнә шул кыз затыңны иште. Таныдым, ул син икән. Мин? Әнә шул алачык ярыгыннан таныйм сине. Шуннан ачылды хәтер. Ибраһим да бар иде ул чакта. Менә бит ул дөнья инде, яшисең, ә гомер күрелеп бетмәгән төш күк кенә икән. Эх, күреп бетерәсе килә. Алачык ярыгыннанмы? Алачык ярыгыннан. Синең аша гына карыйсы калды инде бу дөньяга. Бәрәңге суынадыр, керик. Син як әле мунчаңны як. Ярарсың. Гомер узгач икән ул кешенең бәясе. Бәясе? Ярату диюм. Менә качан килә икән ул бер-береңә кадер. Рас килгән икән, сүрәнләтмә. Мунча кебек кайнар тот, яшә, чабын күпме жары бар. Суынырга дисәң, аунар кары, кирип ятарга дисәң, кабре бар. Лютфия белән Хөрмәтнең туйы дәвам итә. Хәзер безнең уртак мәшәкатебез бар. Ярату мәшәкатьмени? Тормыш мәшәкате. Безнең әз генә мебелебез, кичләрен ягар учагыбыз, кызыл чәчәк ата торган гөлебез бар.
Шуңа сур насибеп торыр. Яратуыбыз. Тагын ни кирәк? Әйеме, хөрмәт? Тагын бер генә нәрсә кирәк. Буларның берсен дә онытмасы хәтер. Хәтер суында кешенең йөзе бүтәннәргә күренеп чагылып тора икән. Бу дөньяда яшәгәнеңә үкенерлек булсын шайтан алгыры. Суага да китә. Аккан тавышы кала җыр булып. Җырлардан тыла. Яңалар ишеге. Тик аларны һәркем ишетми. Сәгыйдулла абзый янә безнекен ишетмәде. Без дә ишетмәбез кемнекендер. Ишетте Сәгыйдулла абзый. Ишетте. Фәрдәнә әби хәтерендәге Сәгыйдулла ишетте. Шулай булгач хәтер, яшәү белән үлем арасымыни? Җыр белән җыр арасы. Шәлтәрле шана хузарлы от ялларын җир кисә шул кар бураныдай очар идем тау башында син дисә. Сәгыйдулла абзый җыры. Каян белдең? Фәрдәнә түти белән минем арада тамчы да сер калмады. Шул сер калмау хәтер түгелмени? Син каян беләсең ул җырны? Өмет тулы бу җырны без бергә отканбыз икән. Онытмаска иде Лүтия. Йөрәгендә аны 1000 кат ятлады. Онытылмас. Үткәннәрдән бары тик шул җыр гына кала икән иш. Ләкин ул җыр безгә яшьлек ядкәре. Бергә откан өмет тулы җырны йөрәгендә 1000 кат ятлады. Үткәннәрдән бары шул җыр калды. Ул җыр безгә яшьлек ядкәре. Үткәннәрдән бары шул җыр калды. Ул җыр безгә яшьлек ядкәре. Бер мәлне мәктәп балалары килгән иде бу гармунны алмага. Гыйбрәт алмагадыр инде. Кайларда гына уйнамагандыр. Кайларда гына. Ямаулары икәү генә. Икәү генә. Сакланган. Моның күргәннәре 2 тапкыр яраланган. Гармунны әйтәм. Берсен мин дә беләм. Сугыштан язган иде. Пулет иде дип. Икенчесе пычак изе. Оттан судан күп саклагандыр иясен. Баш киселсә дә фақат шул 1000 калаласа кешедән. Сәгыйдулланы да шул 1000 саклагандыр. Синең бәхеткә. Кемгә бәхеткә, кемгә үкенешкә. Җир тигезли бәхет белән үкенешне. Инде үлгәч кенә бүлешмик. Авыр туфрагы җиңел булсын. Шундый моңнарны да күмәм икәнни җир. Күмәмесе. Әйләнәләр дә кайталар, әйләнәләр дә кайталар. Әйт әле дөресен, Фәрдәнә. Сиңа ул көй кара күкләр дәрьясында очып йөргән кызгын тавышы булып тоелмадымы ул язларда? Кызгыннарның кешеләрдә ни эше бар да, кешеләрнең кызгыннарда ни эше бар? Этләр өрә торды, без менә трәшәй ишәбез. Әле соңгысы булмас, иншалла. Вилданың чит җирләргә алып китсә дә онытма безнең ничек торганны. Дүртебез дә бер кишанкыга береккән читләвекләр шикелле яшәдек. Читләвекләрнең берсенә бер корт кертмәдек. Хәтере җәрәхәтле китте Сәгыйдулланың. Әрләмә. Хәсрәтемнән. Зарланма. Үпкәм юк. Ник дисәң, яңадан тусакта нәкъ үткәнне кичкән булыр идек. Бер мыскалын да чит бәхетләргә алмашмыйча.
Шей яңар димәле. Юк. Рәхмәтләр яусын, көтәләр булыр, кузгалыйм. Ташлашмаска инде. Тагын онытканман. Сине бит Вилданың алып китә. Кай алып китсен инде, бармасам. Кая барсаң да шушы içinde ул. Шушы ил, шушы гам. Кая барсаң да бер җир кала анасы үз иманың. Китмәссең микән? Юк. Йөрешеп торыйк. Инде бергә булсын бар байым. Бергә сора. Сау бул. Хош иттек. Сау бул. Хәерле кичләр. Сара китә. Фәрдәнә гармунны кулына алып уйга тала. Мин гармун алып кайтканнан соң Сагыйдулла белән 12 ел торып калдык. Юраганым юш килгән ласа. 7 казга бергә үткән 12 ел алып кайтканмын иш. Йөзем базарыннан. Ай. Кайда икән хәзер сине саткан кеше? Сонамасаңадай гарамонатли 12 яшо ояламасаңадай яшы гомер килмәй ки. Бетте, сүнде, сүрелде. Күкрәкләрен сандык итеп бар, моңнары белән китте барды. Фәрдәнә гармун уйный. Хөрмәт белән Люция кереп, сиздерми генә тыңлап торалар. Эздереп та уйныйсың инде бит, бөтен җанга тулып яңгыр. Көлмә алан. Җае чыкканда яңгыраткан чаклар, барлай иде бит кана. Кайчанда шушының ише туйларда бу гармунны кулга үзем дә ала идем. Яшьлегебез авызлыксыз ат булды. Тизгененнән тотасыңмыни? Җилеп үтте. Тузып калган тузаннарын сыпырып утырып. Гармунны сандыгыннан алдыңмыни Фәрдәнә түти? Сагыйдулла бабаңныкы васыят иткән. Сара пашуны менгердемени? Шуны тышта кар тузгыйда, ишта хәтер тузгый менә. Яңа елга каршы үлүен әйт Сагыйдулла бабайның, Пөхтә кеше иде. Яңа елны ваклап торасы итмәгән инде. Әки калган бит зихенеңдә. Бетте ки. Үзе белән алып китте. Авыл хәтереннән язгы ташулар юды моңнарны. Ябей. Быел Түлин кавырманында пишән чаптык Сагыйдулла бабай белән. Төшлектә мин пишәнгә сузылып яткач, ишыклыйды буйлады күрәсең. Төп башына утырып, авыз эченнән генә бер көй сузды бу. Минем көйгә зиһен шәп, аттым бит мин моны. Вакытың исә сезнең көй булган икән. Әлек, теге сез юк чакларны уланы гармунда гына уйный торган иде. Атуың авызыннан ишетүең галәмәтедер. Күңеле белән генә түгел, теле белән әйтеп биргән ул сиңа. Табышмаклы көй. Башта табышмаклы булды. Үткән гомер йомгак сөткән кебек кенә итеп шиштелә бирде кәмәт. Үзенә баянда уйнап күрсәттем бер. Шаклар катып тыңлап торды да. Хәерлегә булсын. Уйна. Бер кабынган уйшак сүнмәсен ди. Бир әле гармунын нәби. Мә сыңлан, мә.
Әйдәле, Хөрмәт, кунакларга уйнап күрсәт әле. Менә кем? Фәрдәнә, гармон төргән яулык калган иш. Иртәгә менәрлек булмасын. Каян бу, Фәрдәнә? Аның көйе. Бер җирдә үлем, бер җирдә туй. Ике җирдә дә ул. Ул. Бер кабынган учак сүнмәсен. Бер кабынган учак сүнмәсен. Бактым исә ул син икән. Әнә шул алачык ярыгыннан таныйм сине. Сагыш көйе. Васыятыңны алып мендең ласа. Сугыш көйе. Ул васыят һәммәбезнең ямансу гомер истәлеге. Яшьләргә матур көй. Иркендә сыңкылашы. Тилегән тауындагы арыш кыры, тәкәрлекле күл камышы шаулавы ул. Сулышы җиңелдәсен. Тырналар тавышы шикелле. Тырналары әллә кайда, әллә китеп бара. Кайта, яз идеш, язлар иде. Язлар. Әллә җәйме дәпкә куя идек. Хәтерлисеңме теге тәкәрлекне? Орден медальләрен хәтерлим. Шул пысыман чыңладылар. Хош. Сара китә, Хөрмәт керә. Нәк суагышлары. Әле салмак, әле бөтерелеп ташый бу көй. Моңың бар, һәйбәт торырсыздар Люцияң белән. Мәшәкатьләдек, Фәрдәнә бей. Алай-булай, әрләшсәк нитсәк, син ишетмәссең инде, яме? Олам. Тормыш мамык түгел. Соғыз сабаш олтырамагач, ни кызыгы бар бу дөньяның? Мәшәкать инде, мәшәкать. Җәйгә хәтлегенә түзәрсең инде бей. Олан, хәт гомергә торыгыз сүзем юк. Юк. Җәйгә хәтлегенә. Председатель белән киңәшелгән бүрәнә бирә килпеш. Җәйгә хәтлегенәме ни? Ник елыйсың, әби? Яман булып китте. Ялгыз башым нишләрмен? Телисеңме, әби? Шушы нигезгә салам үз йортымда. Ә үзеңне Рәсүл тырнагыдай кадерләп кенә тотарбыз. Теләгең изге, Олан. Теләгең шикәреңә күчсен. Мин риза. Кемгә калыр иде бу нигезем син булмаса? Мин булмасам без бар. Безнең нигез сездән калган туфракта гына торыр, Фәрдәнә бей. Сез кырган нигез безнең торган нигез булыр. Ярый, мин иптәшләр янына керим әле. Бар, Олан, бар. Гармуны. Шылдыр таккан той сымак уйнап тора күкрәктә. Ни излисең, Фәрдәнә түти? Моны гармунны салып куйын дим. Синең монда әллә нәрсәләр? Җыйнаса бер нәрсә инде буларның хәзер кызы. Ни? Хәтер. Мин монда кызым гомеремне салып тотам. Баллы искеле ишеннән. Үлендеккә куелган исле майлар, исле сабыннар. Сандыгы матур. Әүәлге. Бирнә малы тиелеп чыккан иде беренче кат кияүгә чыкканда. Икенче катка чыкканда монда сугыш әшесе иде инде. Шул сугышта янды беренче тормышның бар малы. Янды. Сугыш яндырды. Көлегенә ишеп йөрде авыл өстеннән әлеге көй булып. Белдеңме? Икенче катка ярмигә чыкканда да пар кашык белән генә чыктым. Тик менә ястыгы гына киңәйде инде. Нигә? Ишеттеңме көйне? Соң? Ярми бабаң белән икебезнең арада әнә шул көй иде. Кара мәче булып ятты ни гомер. Менә сөлгеләр. Кая? Эшчесен Сәгыйдулла көрәшеп алган иде сабан туйларында. Беләсеңме, ничек үтә иде безнең әшнәктә сабан туйлары? Түти. Һай Аллаһ дай. Ни булды, түти?
Сөлгілерімді күйе кескеніне баса. Қой әлі? Ине көзі қадар гына иш, көрінмейді. Ей, қызым. Көңіллерге қонса, тузан да зорая. Көптен торатып қораған жоқ еді шол. Нафталины біткендір түтей. Гөрлерге не білен иңдірерлер, гөрлерге. Күйе тағын кисмесін сүлгілерін, әйбәтлі бірақ қойық ертеге. Енді үлгірмәслер, қызым. Үлгірмәслер? Үлгірмәслер. Нинди зор бәхіт менің бүгін Фәрдәнә түтей. Лейсән яңғырығына әлі бүгінгісі. Хатын қыз бәхіті біраз соңырақ. Шиеде бек қызым пішті дегенде де ошы бола. Неге? Шие ол қызым бір түн қораңғы қорлы бозда тұтқашқына тәмәмші. Шын бәхітін біраз соңырақ келер. Сенеке шулай болды міней? Шулай болды. Фәрдәнә түтей, әйдә бір бейі кәл. Шул ғана қолғаны қызым. Әйдә түтей, нек бейімізге, әйдә. Ой, өте, кеп шәлі, кеп. Мамақай. Әйдә түтей, Фәрдәнә түтей. Эй, бала. Бұл бақыт деген неге бек сұңарап келейді. Yolda uzağırak yerim buğay, Ulintігіме ғадлы кия түшкен. Fırsat barında, ол yoldağı ең соңғы көпірні Сізнің білән бірге өтейм. Әлді ярай, Сағидулла, Язғы мұңнарыңны бұл жиғанның ауыр сират көпірлерін кешәрішін құрбан етмеген біз. Негізі біздің қора тұфрағына шешіп қалдырыр үшін бір жырлашық әлі ғазизлерім. Қошылырлар мысың? Шунды итіп яшадық. Біздің жырға қошылмыша мүмкін түгіл. Яз жырыш, тұрмаш жыра. Фәрдәнә әби гармунын тұтқан келеш мәңгілік йоқыға тола. Алар мұңын яшьләр күтәріп кала. Яңа ел құтлы булсын, Фәрдәнә әби. Яңа ел тәбригебезне ал түти. Йокыга киткән. Уятмыйк. Лутфия үзенең туй яулыгын Фәрдәнә әби өстенә каплый. Арыгандыр, ширем икән, төшләре тәмле микән? Тышта нинди җил. Без шул җилгә каршы барган карапка утырдык бүген. Безнең диңгез шушы нигез. Карабыбыз алар моңы булыр. Сіз Минзәлә татар дәүләт драма театрының драматург Әхәт Гаффар әсәре буенча куелган Язлар моңы спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә Мулла Нур Мустафин куйган. Спектакльгә музыканы композитор Фасил Әхмәт язган. Рольләрне башкардылар: Фәрдәнә, Фәниса Зайнетдинова, Сагидулла, Ахмадиша Җиһаншин, Сара Роза Җиһаншина, Ярми Рашид Мәрдәханов, Лютсия Рабига Гыйзатуллина, Хөрмәт Рөстәм Муллин. Спектакльне эфир өчен радиорежиссеры Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Сания Гыйлаҗиева, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Мулла Нур Мустафин алып барды. Спектакль магнитофон тасмасына 1978 елны язып алынган.
Театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.